Ижад төркеме ялларны ничек үткәрергә икәнне белә. Без сезне Кариф театрына премьера карарга чакырабыз. Матур Сити дип исемләнгән өр-яңа спектакль Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закирҗанованың 60 яшьлек юбилеена багышлап иҗат ителгән. Хатын-кыз мәхәббәте, ялгызлык, беренче мәхәббәткә кайту. Бу һәм башка темалар Матур Сити спектаклендә. Бүген бездә кунакта әлеге спектакльдә төп рольне башкаручы Рәмзия Закирҗанова үзе. Исәмсез, хәерле көн, Рәмзия ханым. Хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күргән. Махсус сезнең өчен атап язылган әлеге спектакльне ничек кабул иттегез? Беренче хисләр менә. Миңа ошады. Мин аны укып чыктым да, мен әйтәм, кара, ничек кызыклы язылган, анда инде көлке җирләре дә бар, моңсулана торган җирләре дә бар. Ахырда шундый матур бетә. Димәк инде бу комедия жанрында. Бу комедия. Дөресен әйтергә кирәк, менә һәрбер актриса өчен үзенә атап язылган спектакльне күрү һәм аны уйнау ул бит инде бәхеттер. Әлбәттә бәхет. Чөнки бөтен актрисаларга да тәти торган әйбер түгел инде бу. Шуңа күрә мин менә үзебезнең җитәкчеләребезгә, Луизага, баш режиссерыбызга Ринатка бик рәхмәтлемен. Мине шулай итеп зурлап, минем өчен махсус яздырганнары өчен Айгөлгә рәхмәт, язып биргән өчен. Сценарий авторы Айгөл Әхмәтгалиева. Менә ничек барды бу язу процессы дип әйтик инде. Ул сезнең белән килеп күрештеме? Анысы бит әле сезнең характерыгызга да туры китергә кирәк булгандыр. Айгөл мине белә инде, телевизион фильмнар буенча без аның белән эшләгәнебез, күрешкәнебез бар. Шуңа күрә шул минем теге телевизион образларга якынлаштырып, ничектер шуннан тапкандыр дип уйлыйм мин. Дөрестән инде бу мин түгел бит инде бу образ гына. Күбесенчә алар Ринат белән бергәләшеп эшләделәр. Бер-ике тапкыр гына сөйләшеп алдык без Айгөл белән. Менә шулайрак эшләсәм Рәмзия апа дип bir-iki тапкыр сөйләштек. Димәк, сезнең холкыгызга бик үк туры килеп бетми бу образ, әйеме? Әлбәттә, бу образ мин түгел. Әлбәттә. Сез ул нинди? Мин бөтенләй башка бит, мин башка төрле кеше. Мин артык менә үзем шабырга да яратмыйм. Тегендә монда җөрүгә дә яратмыйм. Телевидениегә да, радиоларга да шул кушканга гына киләм. Кайбер кеше бик ярата, тегендә шабырга, монда шабырга. Мин ябыграк кеше. Ябыграк. Димәк, инде менә без күреп ияләшкән, бу шул телевизион спектакльләрдә күреп ияләшкән шаян образлар, алар сезгә бик үк туры. Алар образлар. Һәм инде менә безнең инде Кариф театрыннан бүләк дип әйтергә кирәк. Һәм инде бу сездән дә бүләк, безнең Матур Сити спектакленә 2 кешелек чакыру кәгазе бар. Һәм аны алу өчен безнең сорауга җавап бирергә кирәк була. Димәк, Матур Сити спектакле Кариф театрында 2022 елдан башлап ничәнче премьера икән? Әгәр дә сез бу сорауга җавапны беләсез икән, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, безнең телефон номерын экранда күрәсез, 554-30-51, шалтыратыгыз, һәм инде беренче дөрес җавап бирүчегә без әлеге билетны тапшырырбыз. Бу безнең 12 февральдә кичке сәгать 6-да башлана. 9-нчы рәт, 14-нче һәм 15-нче урыннар, бик яхшы урыннар дип әйтергә кирәк. Димәк, менә бу чакыру кәгазе үзенең бәхетле тамашачысын көтеп торсын менә шушында. Менә 12 февраль көнне дип әйттек без, әле ул безнең 13 февраль көнне дә узачак, әйеме? Була. Димәк, 2 көнгә дип уйлап торасыз. Алга таба да бу спектакль уйналачактыр бит. Әлбәттә уйналачак. Ул бит менә безнең минем өчен түгел куелмаган. Бу безнең репертуарда барачак, һәр вакытта да булачак. Озак еллар булыр әле дип уйлыйм мин. Мондый комедиялар һәрбер театрда булырга тиеш. Рәхәтләнеп килсеннәр, карасыннар, ял итсеннер. Әйтеп киттек, монда хатын-кыз. Хатын-кызның эчке торышы, беренче мәхәббәт, ялгызлык, һәм шундый безгә менә хатын-кызларга бик якын булган темалар күтәрелә дип әйттек без. Шулай да менә бераз гына иштәлеген сөйләп китмәссезме? Иштәлеге бераз гына әйтеп китәм инде. Ялгыз хатын-кыз, ялгыз нишләп? Ул кияүдә дә булган, ире дә булган инде аның. Ул үлгән.
малайы оқып, өсіп, кеткен шетеллерде яши. Қазір ол ялғыз қалған. Ялғыз қалған да енді. Ялғыз кіші нешлесін. Кешлерін отырып, яшілігін ескер шүрі. Яшілігін, бірінші махаббатын. Шунан нәрсе келіп шығасын, міне келіп қарағыз енді. Міне бит, сұритіп қалдырабыз деймек, әйме? Анан соң, Рәмзия ханым, сіз бізгізінің бір интервьюғызда шындай фикір еткен едіңіз. Әлігеше, міне менің барлық мүмкіндіктерімні ошып беріп бітірірлік спектакль ойналмаған деп. Бұл шынапта міне дұрыс сөзлер ме? Дұрыс, бұл бүтін артистқа қос хистерінде ол, біз бет өзімізді бар-бір, әрбірімізді көбірек болдырам, мені көріп бітірмейлер деп ойлаймыз. Міне, ол хис менде де бар. Шылайда міне мүмкіндіктер дегенде міне мұнда нәрсені көз алдында тұтасыз сіз? Айта аласыз ма? Жоқ, енді айтып тұрмын. Бұл демек ішкі халет, не дейдір? Міне Матур Сити деп атала деп айттық, біз исімі бек өзіншәліклі, Матурны енді бітіні біз аңлай, Сити енді инглиз тілінен тәржіме еткенде шәһәр деген аңлата. Демек енді мұнда матурлық турында барашақ, ме сөз әлігі спектакль? Матурлық, тышқы һәм ішкі матурлық турында барашақ. Кіші бит ол қияфеті біліңнен матур болса да, оның ішкі дүниясы біраз болғаншық болса, оның матурлығы да жоққа шыға. Кішінің ішкі халеті матур болса, ол ортық міне құршақ болмаса да енді сенің үшін әлі кім болып тұйла. Әміне сіңіңше матур болуының сірі нәрседе? Матур болу. Өз-өзіңе қиянат етмеше шол ешауындыр енді. Енді матур сөзлер. Шынлапта емне әр бір кіші шушы сөзлеріне есте тұтып, өз-өзіне қиянат етмеше матур болып ешәсін еді, Рәмзия ханым. Шулай. Бек зор рахмет, бүгін ертегізіні біздің білен башлағанығыз үшін. Әмінде алға табада сізніге оңышлар тілейбіз. Әмінде барлық тамашашыларыбызны алда екені беші. Елігіз, көтіп қалабыз, 12-13 біздің болашақ Матур Сити спектакліне келіп жетегіз. Бек матур болашақ, Алла берсе, рахатланып ял етерсіз. Бек зор рахмет.